Кешегә нәрсә бүләк итәргә белмәсәң, иң яхшысы китап бүләк иттеләр. Аллага шөкер, безнең бүләк итерлек китапларыбыз чыгып тора. Бу юнәлештә безнең Татарстан китап нәшрияты бик яхшы эшләп килә. Менә шушы нәшриятның балалар әдәбияты бүлеге җитәкчесе Айсылу ханым бездә кунакта. Айсылу, саумсыз, хуш килдегез. Сәлам дибез сезне. Менә һич кенә дә бер урында тормыйсыз, китапларыгыз чыгып кына тора. Беренче адым дип атала, менә күрәм бу китапны. Сөйләгез әле шуның хакында. Беренче адымнан башлык дип әйтәсез. Беренче адымның бер ике битен ачсагыз, анда сөйләрлек әйберләр күп Бүтәнсе аңлашыламы? Бу безнең серия. Бергәләп укыйбыз дигән серия. Әти-әниләр белән балалар укыр өчен 0-дан алып 7 яшькә кадәрге балалар өчен. Менә бу сез тотып тора торганы аның беренче адым 0-дан 3 яшькә хәтлек балалар өчен. Бу димәк мәктәпкә шашырга каралган инде. Мәктәпкә шашырга каралган. Мондый хрестоматияларны безнең бик күптән сорыйлар иде. Рәсемсез хрестоматия чыгарасыз, аны бала белән укырга кызык түгел, рәсемләп, матур итеп бизәкләп чыгарыгыз әле дип. Менә шул 5 җырларыннан башлап истә тотып, шушындай китап эшләдек. Монда 3 яшькә кадәр, икенче китап безнең беренче рәхмәт дип атала. Ул булачак 3 һәм 5 яшьлек балалар өчен, һәм 5 һәм 7 яшьлек балалар өчен беренче көн дип аталачак. Менә шунда 3 китап булачак. Монсы беренче карлыгач. Уеннар да бар монда, шәбәкә әйтәбез. Уеннар да бар, балалар фольклорыннан үрнәкләр дә бар. Һәм менә иң беренче ачтырган битемдә QR-код бар. Ул QR-код буенча кереп, без Сәйдә Мөхәммәтҗанова башкаруында нәкъ шушы китап өчен яздырылган бишек җырын ишетәбез. Афәрин. Яшь әниләргә, яшь әтиләргә бүләк тә булачак әле. Бүләк түгел инде. Аны кеше сатып ала бит. Аларга ярдәмче булачак. Башка китапларның кайсына тукталасыз? Хәзер монсы 3 яшькә кадәр булды. Әйе, монда безнең беренче рәттә ята торган китаплар балалар өчен. Китаплар бөтенесе дә балалар фольклорына кыйсәмбәтнең ул артык сүз сөйләп тору кирәк тә түгелдер аның өчен. Бу китап безнең 1984 елда басылып чыккан балалар фольклорын яңадан чыгару. Монда балалар фольклорының бүтән төрләре дә бар. Балалар фольклорына нәрсә җыелган инде әле китапта? Бу китапта уеннары, йолалары, әйтемнәре, мәкаләләр барысы да имеш. Бөтенесе дә табышмаклар да бар анда. Бала тугаштан аның бала туып үсеп барган чагында нәрсәләр белән очраша, монда бөтенесе дә бар. Һәм тәрбиячеләр, укытучылар өчен бик файдалы урыны аның балалар фольклоры турында Нәкый Сәнбәтнең фәнни мәкаләсе булуы да. Менә бу китап безнең, менә бу ике китапны бер юлы сөйләргә була торгандыр инде. Булар яшүсмерләр өчен аңлавымча. Берсе яшүсмерләр өчен, икенчесе яшүсмерләргә дә, зурларга да укырга ярый торган. Безнең бит инде Татарстан рейсы каршысында милли комиссия дип әйтәбез. Озак итеп әйтеп тормыйм инде. Алар 21 елда конкурс үткәргәннәр иде Казанлылар журналы белән берлектә. Менә шул конкурста урын алган әсәрләрне Татарстан китап нәшрияты быел аерым китаплар итеп чыгарды. Яшүсмерләр өчен повестләр 3 китап булып басылып чыкты. Монда безнең икенче урын алган китапны алып килдем яңа чыккан булганга күрә. Алмаз Гыймадиевның киләчәктән килгән малай. Беренче һәм өченче урын алганнары Диндаров белән Лилия Гыйбадуллинаның басылып чыкканы инде. Бу яңа әсәрләр икенче китап дигәнендә шушы конкурста җиңгән повестләр урын алды. Монда Марат Кәбиров, Наил Харисова. Өчесе, 3 урын. Һәм Хәбир Ибраһимның повестлары. Уртада менә нәзек кенә шундый. Менә бу нәзек кенә китап, ул безгә дә, сезгә дә бик кирәк була торган әйбер. Үзебезнең эшебездә сүзнең йыртыгын ямыйм дип, Ринат Сәфәров ул безнең Тел һәм әдәбият институтының лексикология бүлегенең җитәкчесе. Ул безнең көндәлек тормышта, массакүлә мәгълүмат чараларында, газета, журналларда, телевидениедә, радиода очрый торган хаталарны тикшергән. Үзебезгә алып калдык әле алайса. Монда китаплар күп җамих дип әйтергәме, дөрес итеп ничек итеп язырга. Каш ясыйм дип күз чыгармас өчен инде бу. Әйе, менә монда шундый еш очрый торган хаталар һәм аларның дөрес вариантлары бирелә. Әйе, ага. Бик файдалы, бик кирәкле китап. Әлбәттә, укытучыларга да, гади кешеләргә дә файдалы булырга мөмкин, мәктәптә укучы балалары булган әти-әниләргә дә файдалы булырга мөмкин. Ләкин иң кирәге аның мисалы бар. Эпиграфы да бар. Дөрес яза белеп тумыйлар, дөрес язарга өйрәнәләр. Фәләнстан белән Төгәнстан. Менә айрасыңмы? Кызык, менә Айсылу апа бар бер бөтен китапны да ие алып бетереп булмый бит инде. Шулай да сезнең киңәшләрегез китап киштәсендә нинди китаплар һичшиксез булырга тиеш кебек? Безнең маркетинг бүлегенә караганда һичшиксез булырга тиешле китаплар бик зур булган китаплар инде. Безнең бик әйбәт бара Тукай, Абдулла Алиш, балалар өчен чыга торган китаплар. Мин үзем әйтер идем,
иң беренче чиратта кичкенә балалары булган әти-әниләрнең балалар өчен матур китаплар булырга тиеш. Без шулай итеп балаларны укырга күнектерәбез. Һәм аннарысын әлбәттә һичшиксез булырга тиеш безнең үзебезнең халкыбызның тарихын өйрәтә торган китаплар. Үзебезнең милләтебез белән таныштыра торган китаплар. Чөнки менә бүген мәктәпләрдә Татарстан тарихына да, туган телгә дә вакыт бик әз бирелгән чагында без мәгълүматны каян да булса алырга тиеш. Һәм менә мин һичшиксез шундый китаплар булырга тиеш дип саныйм. Һәм әлбәттә үзебезнең классиклары